6 катнашучы, 8 финалист, танылган жюри әгъзалары, узун әзерлек һәм бер генә гран-при иясе. Сейлен телевизион җыр фестиваленең сезоннар ярышының финалына обзор. Финалга бары тик 8 катнашучы үтте, алар арасында бер генә гран-при иясе булачак. Нинди җыр башкарачаксың? Кулда Тальян гармон. Жюри әгъзалары арасында Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының халык артисты Венера Паганиева да утыра. Дуслар, биредә Сейлен фестиваленең узган еллардагы статуэткалары һәм сезгә сыр буларак әйтәбез, быелгы статуэткалар башка дизайн белән булачак. Синеңчә, җиңүче исеменә кем лаек? Минемчә, бөтенесе дә лаек. Сейлен тапшыруын ял көннәрне Шаян ТВ каналында карагыз.